Бүгенге тапшыруыбызны үзенең күркәм туган көне белән Татар Канады авылында туып үскән милләттәшебез Мустафина Наилә Кәшафовна бизәр. Безнең тапшыру аркылы аны кызлары Әлфия, кияве Расим, кызы Сания, кияве Радик, оныклары Замирка, Сабинка, Амирчик, Аланчик һәм Амаличка, кодагылары София Ахмедсафовна, Кадрия Абдуловна, Мигдәт абый һәм Нәбиулла бабай ихластан котлыйлар. Әлеге теләкләргә апа-сеңелләре, энесе һәм барча туганнары, дуслары да бик теләп кушылалар. Безнең якыныбыз Татар Канады авылында дөньяга туа. Бик иртә, бары 5нче сыйныфта укыганда ул әтисез кала. 4 баланы әниләре бер ялгыз үстерә. Ул иң өлкәне булганга, тормышның күп авырлыгы, күп эшләре аның җилкәсенә төшә. Эшкә дә, сабырлыкка да ул бала чактан ук өйрәнә. Улыгайгач Кузнецк шәһәрендә заводта хезмәт итә башлый. Аннары гомерлек ярын әтиебезне очратып, гаилә коралар. Мәхәббәттә безне, ике кызларын дөньяга тудыралар. 30 ел гомер кичерделәр алар әткәй белән. Тик язмыш җилләре канатларын айырып, әткәйебез мәңгелеккә бу дөнья белән хушлашты. Бик озак әнкәебезнең күз яшьләре кипмичә, кайгыртып җылады ул. Хәзер әкрен генә әтиемсез яшәргә өйрәнә башлады. Тик барыбер ул безне күзәтеп яши дип тынычландыра ул үз-үзен. Инде без дә улыгаеп гаиләләр кордык. Яраткан әниебезгә 5 сөеп туймаслык оныкларын бүләк иттек. Бу тормышта төрле чаклар була инде ул. Авыр мизгелләре дә, шатлыклары да. Тик әниебезнеке бер кайчан да авыр чагы юк сыман. Ул гомердә дә уфтанып, зарланып яшәгәне юк. Хәзер яшәвенең мәгънәсе оныкларын яратып үстерергә ярдәм итә. Оныклары да аны үлеп яраталар. Инде әниебезнең пешергән тәмле ашлары, аның исе ерактан ук кунак табыны артына чакырган сыман була. Ул үз өендә кунаклар каршыларга да нык ярата. Туганнарыбыз да аңа килергә ашкынып торалар. Олы җанлы әникайыбыз, котлыйбыз сине матур туган көнең белән. Ихластан телибез сиңа кояштай озын гомер. Син исән булсаң, без әле озак бала сабый булырбыз. Шунардан да олы бәхет бармыни. Әникаем, ак күңелле фәрештәбез, пак күңелле кешебез. Синең хәер фатихаңнан башлана һәр эшебез. Бәхетле бул йөрәк маем, зинһар бүтән елама. Балаларым читтә диеп бер үк ялгыш уйлама. Без еш кына кунакларга кайтып китеп йөрербез. Кирәк булса, синең өчен җаныбызны бирербез. Синдә әниләр бар микән? Икеләнә күңелләр. Синең төсле әниләргә бар рәхмәтләр бирерләр. Шатлыкларың артып торсын, бәхетең белән бергә. Яшәле син бәрәкәттә, терәк булып гомергә. Кадерле Наилә Кәшафовна, бала оныкларыгыз һәм барча туганнарыгыз белән бер рәттән без дә сезгә олы тау кадәр бәхетләр телибез. Туган көнегез котлы булсын. Барысы
sağ yürüdüysen, uyumda da köngelde de yaşa bitsin en iyisen. Tuğan günün bilemeni kadirlim birden bire, dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Hoşan mıngayı bolasa, görüp şol şeşlerini. Men dilim senin her vakit yılmayıp yaşavanene. Tuğan günün bilemeni kadirlim birden bire, dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Böyle giderge dip suzam, matur şeşek beyleme. Men yaradan seni eni, haklı bulsun